Марат Габидуллин Михайловка мәктәбендә физик культура фәненнән укыта. Бер үк вакытта мәктәптә билбау көрәше түгәрәген җитәкли. Түгәрәккә йөрүче балалар өчен махсус киемнәр алуга да ирешкән тренер. Бу көрәш түгәрәгенең үтүенең инде балачага әзрәк яшьтән үк спорт белән шөгыльләнергә тиеш дип уйлыйм. Интернеттан уйларга, монда йөргән балалар да инде характер формалаша. Көчле балалар, ихтияр көчле балалар булып үсәләр. Укучыларның кызыксынуын, түгәрәккә теләп йөрүләрен күрдек. Билбау көрәше булган көннәрне алар көтеп торалар. Араларында бик өметле спортчылар да бар. Күптән түгел генә үтте безнең 6 май көнне районда республика беренчелеге. Безнең шушы балалар катнаштылар шул ярышта. Нәтиҗәләр дә бик начар түгел. 3 кыз һәм 1 малай безнең республика чемпионы булды. Шулай ук 2 кыз минем 3нче призер булып калдылар. Мин 5нче сыйныф укучысы. Мин көрәшкә 2 ел җөреп, безнең төбәрәктә 15 кеше. Мин кыз булсам да көрәшкә җөрим миңа ошый. Минем үскәчтә көрәшче буласы килә. Минем исем Ислам, миңа 12 яшь, минем мартовый көрәшкә бар. Марат Габидуллинны бик күпләр сабан туйлар батыры буларак та белә. Татарча көрәш буенча Россия һәм Татарстан чемпионы, Бөтен союз җиңүчесе исемнәре, 100ләгән мактау грамотасы, 10ләгән медале булган Марат абый җиңүләрен тыйнак кына кабул итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Шестигенә инде укыман